Алдаучыларга ышанып йөзләгән мең сум акча күчерәләр. Мошенниклар кормагына ничек эләкмәскә? Ни өчен интернет алдаулар саны көннән-көн арта? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Каршыгызда тимәләр бар. Килешмәсәгез, кызылга басасыз. Килешсәгез, яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Шунда без инде ел саен әлеге темага фикер алышабыз. Ел саен алдаучылар да бар, алданучылар да бар. Схемалар гына үзгәрә кебек. Менә бу пандемия чорында әлеге алдаулар саны тагын да арткан диләр, чөнки кешеләр интернет белән ешрак файдалана башлады. Моның сәбәпләрен ачыкларбыз. Безнең студиядә Гөлназ да бар. Гөлназ, син ничек эләктең бу алдаучылар кормагына? Теге бик банальный дип әйтсәм, бик банальный булмады инде. Миңа звонттылар да әйттеләр. Сезнең счетыгыз, сезнең исемгә кредит алганнар, шуны булдыртмас өчен алырга кирәк дип. И алар мине ышандырдылар в том, что мин защищаю себя и защищаю свои вот эти деньги, получается. Әле ул кредитка алынган деньги. И мин прям таки замороженный кеше кебек все делала, как они говорили. Гел элемтәдә иделәр алар минем. И мин ничектер сорадым, әйтәм, телефон сүнсә, алар юк, безопасность нитәчәк, ул сезне якламаячак дигәндәй була. Ул бер генә кеше дә түгел, берничә кеше иде. Теге мин шикләнеп алганда, алар имештирем банк хезмәткәре, теге олорак банк хезмәткәре, минем белән имештирем менә алар курировать итә торган банк Татарстанда, Сбербанктан нык күп мошенниклар, шуңа күрә сез анда мөрәҗәгать итмәгез, тегеләй булай дип. Тапсылар тулысынча ышанып, инде әле кредитны алып күчергәнсез. Әле кич белән генә аңладым, что ишендер. Менә бит мин бит күчергәндә чеклар бар иде. Менә әгәр дә теге анда барып җитмәсә, ул акча имештирем минем үземнең счетымны капларга, сез аны кайтара алачаксыз диделәр. Мин полициягә бардым да, әйтәм, миңа анда шу нәрсә эшләргә мин алдандым ахырсы дип. Һәм бу очракта кайтару бик авыр. Күп акча югалтыгыз сез? 290 мең. Әле синдә әз генә калган, синең дә акчаларың очып китүгә, нәрсә туктатып калды сине? Минем акчам очты. 30 мең карточкадан мин алар шулай кредит формасында алды башта мин. Бер кредитны ябыр өчен мин мошенниклар минем счетыма кредит алмакчы булалар дигәннәр иде. Һәм мин карадым, анда кызыл нәрсәдер янып торды онлайн банкта, һәм мин уйладым, чыннан да дөрес әйтәләрдер дип. Шуңа күрә мин аларга ышандым. Менә шуннан башта Сбербанк иде ул, анда 900-тан смс килә, алар менә шундый килә, менә шулай була. Бөтенсе дөрес шулай бара, мин дөрес әйтәләрдер дип уйлыйм, чөнки 900 ул бит инде Сбербанк. Шул Сбербанктан анырак Барска күчтек без. Шунда инде менә мин кредит алдым. Минем картамда акча иде. Ул акчаны сезгә безопасный счетка күчерә кирәк. Аннары без сезгә аны кире бирербез диделәр инде. Мин андый бергә ышанмыйдым бер кайчан да. Минем менә шундый тормышымда шундый хәл иде. Шуңа күрә мин ничектер ышандым. Бик үзем җиңел уйладым ул вакытта, һәм менә күчердем дә ул акчаны. Менә шул акчадан гына котылдым дисәм була. Аннары кредитка килеп җиткәч инде минем кредит ачтык без кредит, ләкин подтверждение килмәде алар белән сөйләшкәндә. Минем дус кыз килде һәм бир телефонны сүндерде диде инде. Ул гына коткарып калган да. Шуңа күрә менә шулай килеп чыкты. Аннары инде без хәл иттек аны, яптык, Аллаһка шөкер. Һаман бу шулук вакыйгалар бара бер артлы, инде ел саен дип әйтик, әле шундый саннар да бар. Россиядә пандемия чорыннан бу саннар бермә-бер арткан. Узган ел белән чагыштырганда 36%-ка арткан. Бу шактый куркыныч саннар. Рафил әфәнде, Татарстан буенча да статистика бар сездә. Менә арта бара. Ни өчен арта бара ул саннар? Кешеләр һаман ышана бара һәм күбрәк ышана бара дигән сүз. Менә карагыз, безнең бу җинаят Мәскәүдән, аннары Петербург, Краснодарскка 4-нче без барабыз. Шул җинаятлар күплеге буенча без барабыз. Ул әйтә, экономик безнең республикада яхшырак бүтәнрәк караган дигән. Менә 19-нчы елда 20%-ка арткан. Ул 20% 19-нчы елда 10 меңнән артык җинаят иде. Хәзер быел уже 34%-ка, былтыр 30%-ка арткан, быел 34%-ка арта. Татарстан буенча. Татарстан буенча халык шана. Менә быел нәрсә генә әйтсәгез дә 30, менә бу 10 айга 13461 җинаят. Халык шана. Һәм көн саен дип әйттегез, шакаткыч саннар. Көн саен 30 кешене алдылар. 30 кеше ничә сумга әле ул? Анда менә әйтеп китте безнең бу әфәнде майорыбыз. Анда алдалана атнага 10 миллион дип әйтте. 15 диде, миндә цифры 10 миллион. Минем
10 миллионга аулап баралар. Һәм аларның яшь аермалары да үзгәрә бит. Башта олы өлкән яшьтәгеләр, аннары Менә яшьләр элек дә бит алына җинаятьләр башлады. улы кешеләрне генә алдылар. Аларны биреләләр сразу. Хәзер менә миндә цифрлар бар. Барып җиттек. 35 яшьтән 50 яшькә хәтлек 42% халык. Уже яшьләр 27%. Әби бабайлар 16%-ка гына төштеләр. Алар уже алдануга бирәсләре килмәйләр, тыңлыйлар. Әллә акчалары биткәндер бәлки. Гомәр әфәнде, менә без ел сайын очрашабыз, ел сайын шул кормакка эләгә. Монда инде тормышны белгән, барысында аңлаган, хәтта инде бу проблеманы эштән аңлаган кешеләрне дә ничектер барыбер электреп алалар. Һәм аларның менә ниндидер бәлки шул белгән, алар гына белгән нокталарга бәрү системасы юк икән. Менә ничек алар кешене шул рәвешле мәҗбүр итә ала икән мондай адымга барырга? Хәзер кешеләр надан түгел бит инде, без мәгълүмат чорында яшибез. Ни өчен барыбер эләгә һәм әле шуның өстенә эләгүгә түгел соннар орта бара икән? Иң беренчесе, алар күзгә карап, уялмыйча алдалый торган кешеләр. Менә күзгә карап, елмаеп алдалаган кешегә ышана башлыйлар кешеләр. Икенчеләр. Аларга бу кеше алдарырга тиеш түгел инде дип. Шуның өчен алар мондый наивный кешеләрне эзлиләр. Ышана торган кешеләрне эзлиләр. Һәм икенче яктан алар бик агрессив иттереп, бик күп каты тиз-тиз сөйлиләр дә кешене каушатып калдыралар. Кеше каушый да, аның критикасы әзәя башлый, шуның өчен ул бит нәрсәгә ышана башлый. Шуның өчен ул кешеләр аларны сизгәч, аларны иретәләр. Монда специальный психологический тренинглар үтәләр алар. Аларны иретәләр, ничек кешене сизергә, ничек нинди сүзләр әйтергә, ничек аны ышанганмы, юкмы икәнен аңларга. Шул чакта инде алар тизрәк әйтәләр. Әйдә, беркемгә ышанмагыз, безгә ышаныгыз, без иң дөрес кешеләр, без хәзер сиңа бөтен нәрсәне кайтарабыз, әле күптән 10 мәртәбә, 100 мәртәбә дә күтәреп, сиңа кайтарабыз акчаны. Аларны кемдер иретәме? Менә алар моның белән инде бар кешене дә алдый алалармы дип әйтү? Бөтен кешене алдап булмый инде, ләкин аларны иретәләр. Тик торганнан килгән кешегенә аларда эшли алмый. Алар кеше психологиясын белә. Психологиясын беләләр, аларны тренинг үткәреп иретәләр, шулай итеп сөйләшергә. Һәм Гөлназның очрагына, әгәр дә без инде әйләнеп кайтсак, безнең Рафаэль әфәнде бар. Рафаэль әфәнде, аңлатып китсәгез иде, менә нинди очрак бу? Нәрсәләр эшләргә була монда? Монда аңлашыла, эшләмәс өчен, эләкмәс өчен дөресрәге нәрсәләр эшләргә була. Ләкин бу очракка инде эләккәч, нәрсә эшләргә мөмкин икән? В данном случае необходимо самое первое, что сделать, это заблокировать карту и незамедлительно обратиться в полицию, при этом сохранив чеки, где будут как раз указываться номера тех счетов, на которые были переведены деньги. Здесь все дело в оперативности. Чем быстрее нам гражданин пострадавший подскажет о своей беде, тем быстрее наш отдел телекоммуникационных технологий, как раз созданный в этом году, быстрее сработает. Мы сможем вычислить канал, мы сможем вычислить нахождение данных мошенников и уже выстраивать свою линию. Монда бу акчаларны кайтару мөмкинлеге зурмы? Рафаэль әфәнде, менә тикшерелгән күпме кеше кайтара ала? Һәм гомумән, монда бит инде банкта гаепле түгел, әлеге очракта дип әйтик. Банкның инде кайтару мөмкинлеге дә юк дигән сүз бит. Мен сезгә әйткәнем бит әле 13 мең җинаять дип. Шуның 2000-ен ачканнар полиция, 1300 кеше тотылган, шул алдалаучылар инде тотылган. Алардан акчаны алу үзе бер яган бит әле бик кыен. Алар төрмәгә җибәрделәр инде, аларның акчалары булмаска может, аларны төрмәләрдә эшләмиләр дә, кайтару җиңел түгел. Но андый фактлар бар кайтару. Менә сез нәрсә эшләдегез менә беренче минутлар дип әйтик, менә ничек белдегез һәм белгәннән соң ниндирәк адымнар ясадыгыз? Белгәч тә, аңлагач та, что мин шулай эшләдем. Ну что мин обманута, не защищена дип әйтегендә. Мин полициягә бардым, әлбәттә, 12-нче отделениегә, мине анда заявление кабул иттеләр. Допрос иде, мин аларга бәйнә бөтен әйберне сөйләдем, шул ук чекларны да бирдем. И теге шоковый ситуация состояниедә идем. 7 сәгать утырдым инде мин анда. Әле өмет бармы синдә менә бу акчадан кайтарга әлегә? Шунлыкта инде теге нольга нитә дим, әйтим, инде мин үзем хәзерге вакытта уйлыйм, ничек ул ситуациядан чыгарга. Минем шул ук дусларым, туганнарым, әти-әнием һәм авылдашларым ниндидер часть сумманы җыйдылар да инде.
Рафил әфәнде, менә чыннан да ничек эшләргә була бу очракта? Ярдәм итүчеләр табыламы? Менә нәрсә эшләргә кеше проблем белән үзе генә калырга тиешме бу очракта? Жоқ, өзіне қаларға тиіс түгілдір енді. Мен айтым етер, полицияға бару дұрыс ішлеген, полицияға барған, полиция ішіні қозғата обязательно. Мен айтым етер, конечно, бұл жинайет, бигерәк технологиялар бойынша эшләнгән җинаять ачылган 13 меңнән 2 мең ачылган. Менә шул Һәм никадәр тизрәк башкарсалар бу эшне, аны ачылып алдарак бара шундый булырга тиеш. Әйе, һәм монда бит әле бер ара ничектер әле фикерләр йөргән иде. Бу кешеләр, шалтыратучылар күбрәк төрмәләрдә утыра дип. Менә бу хәл үзгәрмәдеме икән? Юк, төрмәдә утыручыларны аларны әкрен генә безнең федеральный институтыны ФСИН аркылы әкрен генә битереп киләләр. Анда бит төрмәдә битенсен, төрмәдә эшләүчеләр беләләр бит аларны. Шундый машиналар бар икән. Алар әле бу хәзер әкрен Самара ягыннан киләләр бик күп. Хәзер алар әзәйдән да җинәятләр булырга может. Әзәйдә. Аларның тоже яңа технология күчәләрен хәзер. Монда килеп йөриләр, менә бригадалар Мәскәүдән, бүтән шәһәрдән килеп, брат намында эшлиләр. Бит әле психологлар аларды, бүтәнесе менә шуны эшлиләр. Победа бывает, дип әйтәләр бит инде. Хәзер менә бу технологиялар ничек үзгәрде һәм нинди яңа төр алдаулар бар? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, шул ук мошенниклар турында фикер алышудан үтерәбез. Психологик портретны беләсез иде, Гомар әфәнде. Менә әйттеләр, төрмәләрдә бераз кими бара әлеге ситуация дип, яңадан яңа алымнарны уйлап чыгара торалар. Һәм алар белән менә ничек көрәшергә була? Аларның шулай ук менә нинди кешеләр икәнен, нәрсә телиләр, ниндирәк юнәлештә атлыйлар, аны белеп буламы гомумән? Һәм ничек менә шул ук психологик яктан алар белән көрәшергә була икән гомумән? Көрәшергә бик авыр. Алар бу бит мошенничество, ул интеллектуаль як. Алар һаман сайын нинди булса да яңа юллар эзлиләр. Яңа юллар. Аларның мошенниклар, аларның ике сыйфаты бар. Иң беренче ул карак, икенче яктан ул алдалау кеше. Һаман сайын аннары тагы намусы да юк аның. Шуның өчен намусы булмагач, ул аңарга бер нәрсәдән дә үй алмый. Шуның өчен бөтеннән дә юл булса да шуны эзли. Монда алар алдыннан барырга мөмкинлек юк ахрысы. Без бит үзебез ничек кешене алдалык икән дип уйлап чыгармыйбыз аны. Шуның өчен ләкин алар артыннан илгәреп барсак, менә шундый отдел да бар диләр бит хәзер. Шуның өчен монда аларның мөмкинлекләре күбрәк булса, аларны үз вакытында туктатырга бәлки булырдыр. Икенче яктан, монда кешеләргә мәгълүмат бирергә кирәк. Алар белергә тиеш, нәрсә икән, кемнәр алар андый мошенниклар, нинди юллар белән барырга мөмкиннәр алар. Шуның өчен анда һаман сайын теге сомнение булырга тиеш. Ышанмаска бит нәрсәгә, туктарга, сораулар бирергә. Һәм профилактик чаралар, шул ук социаль роликлар бөтен җирдә программа аерым система көйләнгән булырга тиеш бит инде моның буенча. Рафил әфәнде, башта менә шул ук туганың авыр хәлгә очраган дип өлкән яшьтәгеләргә, мәсәлән, иртәнге вакытта шалтыратып, кешене инде шул ук паникага калдыралар. Аннары үзгәрде бераз шул ук банклар системасы, кредитлар булды. Хәзер яңадан кире шул туган мәсьәләләрне алышнар. Менә бу нәрсәгә бәйле шулай ук. Ничек үзгәреп бара ул әлеге тенденция дип әйтик? Алар әйттеләр бит инде, психологлар. Алар карап баралар, ничек халык нәрсәгә реакциясе бар халыкның. Ул банклар ниләр бераз кесәсендә акча булган кешеләр турында бара. Әбиләр, бабайлар алар күп кенә вакытта акчаны банкта тотмыйлар, үзләрендә тоталар. Шуңа күрә әбиләр, бабайларны алдарга тырышалар, инде өенә кереп, телефон звоногы белән акчаны алып китәләр. Шул ук таксистлар совсем бетте дип әйтмәм, таксист урынына бүтән кеше керә. Ния? Әле бит бар, әби үзе чыгып, үзе бара банкоматка, и банкоматта биреп җибәрә. Шундыйлар да бар бит инде. Поэтому үзгәреш ул шалтыратканда да менә бүгенге технологиялар ярдәмендә әлеге теманы өйрәнгәндә шулай кызыклы мәгълүматка табылдым. Алар теләсә нинди номерны куеп, шул номердан шалтыраталар икән, хәтта рәсми менә бу банклар номерыннан да. Бу да бит әле бик мөһим. Кеше шуңа да ышанырга мөмкин бит. Әгәр дә анда шул банк номеры бар икән, ничек әле ышанмаска ди? Барыбер телефонны куярга кирәк менә мондай вакытта, и банкка звонитәргә үзең звонитәргә кирәк. Или полициягә звонитәргә кирәк. Булай гына бүтәнчә булмый. Менә кирәләр, белмәгән номерны алмаска тырышырга кирәк.
Просто алмасқа тырышырга керек білмеген номерны. Мында бит инде аңлашыла система көйләнгән, һәр вакыт инде аның ниндер методикалары гына үзгәреп тора. Рафаэль әфәнде, менә бу хәлләрне алдан булдырмау мөмкин эшме? Чөнки уза, аннары инде ниндер чаралар күрелә башлый кебек. Менә алдан күреп, ничектер менә сезнең хезмәтләр нинди эшчәнлек алып бара бу юнәлештә? Ну, в настоящее время, несмотря на то, что статистика показывает, что данный вид преступлений увеличивается, сотрудникам полиции в текущем году раскрыто вдвое больше преступлений данной категории, чем в прошлом. То есть мы тоже ведем в этом направлении работу. Сотрудники все больше и больше понимают, как действуют мошенники, и уже в каких-то моментах или в каких-то видах мошеннических действий мы идем наперед. Если мы с вами возьмем последнюю ситуацию, мошеннические действия «помоги своему родственнику», здесь для передачи денежных средств они использовали раньше водителей такси. После того, как мы эту ситуацию обуздали, это перестало работать, и они придумали новый метод. Наняли собственных курьеров, так называемых дропов. Это люди, которые занимаются непосредственно как раз, как сказать, переносят денежные средства от пострадавшего до их точки назначения. Вот этих вот дропов были уже первые задержания, и в настоящее время мы работаем над тем, чтобы молодежь, которую они заманивают, нас, казанцев, молодых людей, как раз на эту работу, так называемую в кавычках, мы сейчас работаем над тем, чтобы разъяснить молодежи, что легкие деньги, которые они обещают в течение дня более 40 тысяч рублей, нигде просто так не бывает. Как правило, дроп находится на свободе порядка 3 или 7 дней, после чего наши сотрудники его задерживают. Гөлназның очрагына әгәр дә әйләнеп кайтсак, Гөлназ, менә хәзер ничегрәк, ниндирәк адымнар бар, ничегрәк ярдәм итәргә була? Бу бит инде аңлавымча сезнең өчен бик зур суммалар. Әлбәттә, ул минем өчен вообще күтәрелми торган сумма. Мин теге беренче көнне дә мәтәм үлсәм, әтиәнигә калмас микән дип уйлаган идем. Ну, кала диделәр, шуңа күрә мәтәм кызы үлмисең, значит. Вот, мин күп тормышымның күп өлешен тренировкага багышлыйм. Мин чемпионка России по флористике. Әле кичә генә Мәскәүдән кайттым. Минем өчен ул зур сумма, или тренировкаларны теге бетереп, үзгәртеп, яңадан тагын берәндә эш табып итәргә, ул әлбәттә минем ответственность. Но мин надеюсь, что меня барбар поддержат, морально ниндидер. Материаль яктан да без белгәнчә сезгә әле дарулар да кирәк, әйме? Умар әфәнде, чыннан да ситуациялар үзгәрә. Кешеләр үзгәрә, методика үзгәрә дибез. Менә көрәшү бармы моның белән гомумән? Һаман бер үк сорау бирәбез без менә ел сайын. Бетерме бу, юкмы дигән сорау була, ләкин киресенчә соннар күтәрелә бара. Без кая барабыз менә алга таба? Ниндер яңа методикалар хәзер, аннар инде киләчәктә бәлки 36% түгел, ул 50%, 100%ка артып барса, монда һәр кеше алдана булып чыга бит инде. Менә ничек үзгәртергә була моны гомумән? Монда иң гомуми бер метод бар. Иң җиңеле һәм иң авыры ул. Монда банкларга ышансак, полицияга гына ышансак, тагын кемгә ышансак, үзгәрми бер нәрсә дә. Иң беренче үзеннән башларга кеше тиеш. Монда үзенә ышанырга тиеш. Әкиятләрне онытырга тиеш. Шул чакта кушалтыратканда нинди булса да сомнение булса, шул чакта сомнение булмаса да, акча турында сөйли башласалар, тәнәфес алырга кирәк. Туктагыз әле. Фамилиягыз ничек, исемегез ничек, сез кайда эшлисез, телефоныгыз ничек, язып куйым әле. Хәзер банкка шалтыратыйм әле. Кемгә мөрәҗәгать итим икән дип. Җә шул сораулар биреп, җә кирәкмәгән сүзләр сөйләп аңарга ара уланнар. Аннары сүгенеп телефонын ташлый. Әйткәндә җиңел Гомар әфәнде. Менә чыннан да, әгәр дә кеше иртәнге вакытта шалтыратып паника бирелә икән, ул кеше үзенең туганын яклыйсы бар икән, ул әлбәттә онытачак менә бу кагыйдәләрне барысын. Туктарга. Иң беренче туктарга, телефонны куярга. Аннары инде шалтыратырга, банккамы, туганыңамы шалтыратырга, кемгәме, дусыңамы шалтыратырга, миңа сиңа ярдәм кирәк, киңәш кирәк синнән дип, шуны сорарга кирәк. Монда иң беренче туктау, кеше туктарга, тынычланырга, көзгегә карарга, су ичеп алырга, бер нәрсә бүтән нәрсә кирәкмиде. Шул чакта кеше туктый да, үзенең акылына керә. Күптән аңардан да күбрәк файда булмас мәхрәсе. Шулай булса, аларны теге аларның крючокларына эләгәргә
бик возможность әзәйә башлый. Нинди сабак бирде икән Гөлназ сезгә менә бу мисал? Үзегез нәрсә киңәш итәр идегез хәзер шул ук ситуациягә эләкмәсеннәр өчен? Үзегездә сизеп, кеше бит инде ул гадәттә кеше хатасыннан бик инде сабаклар алмый, үзенекеннән күбрәк ала. Менә сез хәзер нәрсә әйтер идегез? Ул минем өчен тиеш булгандыр инде, ул бит Аллаһ Тәгаләнең сынавы бер карасаң. Мин аны үтәргә тиеш булганмындыр, и минем өчен генә бит ул сынау түгел, ул минем якыннарым өчен дә, минем дусларым өчен дә сынау. Мин, мәсәлән, мин баштан уйлаган идем, бер кая да мөрәҗәгать итмәскәдер дип. Теге минем глупость бит инде ул бер карасаң. Аннан соң уйладым, юк, мәйтәм, надо кричать везде, чтобы беркем дә минем очракка эләкмәсен. Ул чынлап та теге ул психологически данлык авыр әйбер. Теге мин эшкә баргач та мәйт кебек йөрдем, үзем укыйм, үзем нәрсә укыганымны аңлам. Мин әйтәләр сиңа нәрсә булды, әйтәм, аңламыйм. Менә теге психологически восстановить итәргә дә кыенрак. Мин уйлыйм, әйе, теге кая подработать итим микән, нәрсә эшләрмен микән, нәрсә ашап торырмын микән дип тә уйлыйм. Мин күбәйбер уйлыйм. Теге железно-бетонный леди булырмын инде мин бер 5-6 елдан, Алла бирсә. Шуңа китерердер дип өметләнәм. Һәм моның турында күбрәк сөйләргә кирәк, шуннан да. Күбрәк сөйләгән саен, кеше күбрәк белә, моны яшермәскә кирәк һәм проблема белән инде кара-каршы очрашмаскадыр. Шуннан да сезгә әле Гомәр әфәнде белән дә аралашырга кирәктер. Ул бу очракта сезгә ярдәм итәргә мөмкин һәм башка кешеләргә дә. Шуннан да монда әгәр дә яшерәләр икән моны, инде кеше белми кала, аңлашыла. Әгәр дә моның турында әйтәләр икән һәм кешеләр барыбер шул ук паникага бирелгән очракта да моның турында кара әле, мин моны каядыр ишеткән идем бит дигән фикер йөртергә мөмкин. Рафил әфәнде, нәтиҗәләр ясасак, менә бу алдаучылар кармагына эләкмәүдә нәрсә таяк ноктасы булып торырга мөмкин икән? Мен уйлаганча, менә бу кызның сөйләве бик матур булды инде. Ул үзенең нәрсә аркылы үткәнен сөйләде. Менә мин әйтәсем килә, элек милициядә бары профилактика дигән сүз. Хәзер полициядә әзрәк ул барырга кирәк студентлар янына, шундый менә яшь егетләр барырга кирәк эшләгән коллективлар янына, чыгыш ясарга кирәк телевизордан, бөтен сайтта гына куялар да, сайтка бөтен кеше керми бит инде. Булырга кирәк, сөйләтергә кирәк, сөйләргә кирәк. Шул вакытта кеше бер-берсенә бар итә. Менә полицейский чыкканы телевизорда ул шул дип сөйләде. Менә шуларны эшләп булса, бөтен халыкны күтәрергә кирәк монда. Бөтен халык күтәрелмәсә, артканнан артачак. Потому что бу хәзер юлбасарлык эшләсәң, разбойный нападение дисәң, анда үтерергә дә була. Үтерсәң, сиңа 20-25 ел бирергә могут. Һәм монда караклык вакытында урлаганда квартирада тутырга могут сине. Талаганда тоже син башыңа бирергә могут. Бу җиңел җинаят. Җиңел бит инде. Әйе, оештыручыларга да. Рафил әфәнде, әгәр шулай ук нәтиҗә ясак, менә алга таба нәрсә эшләргә кирәк? Ниндирәк чаралар башкарырга кирәк? Менә мондый очраклар бетереп булмас инде тулаем, ләкин киметер өчен аларны. Да, на самом деле профилактика – это очень важная вещь, надо всегда работать на опережение. И здесь это, конечно, прямая связь между гражданами, допустим, и разъяснениями от полиции. Допустим, на прошлой неделе я был в одном из университетов, как раз тех ребят, которые занимаются кибернетикой. Мы разъяснили вот этот вид мошеннических действий, также объяснили, чтобы они не попадались на вот эту вот легкую работу. На этой неделе начальник управления МВД России по городу Казани буквально вчера провел ВКС с Елабужским Суворовским училищем, где также с молодежью 3-го курса, суворовцами, они пообщались на тему мошеннических действий. Работа в плане пожилых людей. Это у нас падает на участковых уполномоченных полиции. В этом году мы не только ходим по квартирам и разговариваем с ними, но и распечатали новый вид, значит, бумажный вид конкретных действий при тех или иных ситуациях. Она остается людям, и в той или иной ситуации, я думаю, что в голове возникнет, или визуально она увидит, или он, и воспользуется этой ситуацией. Конечно, в первую очередь надо рассказывать, общаться, разговаривать. Хамайы төп киңәшләрнең берсе бүгенге тапшырудан аңлашылганча, әгәр дә сезгә таныш булмаган номердан яисә берәр телефон номерынан шалтыратып, акча күчерегез, яисә акча белән бәйле ниндидер фикер әйтеп шалтыраталар икән, беренче чиратта трубканы куегыз, бары тик шул гына ситуацияны өйрәнмичә беркемгә дә акча күчермәсәгез дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.